Гәр аулы урман içinde урнашкан. Ул Биектау район үзәгеннән 45 километр ераклыкта. Монда күпчелек өлкән кешеләр яши. Шуңа күрә аларга район үзәк хастаханәсенә бару үзе зур мәшәкать. Бигрәк тә менә шундый буранлы көннәрдә. Шуңа күрә табибларның үзләренең монда килү ул көтеп алынган вакыйга. Табиб кулында менә шундый кечкенә суыткыч сумка, вакциналар шунда саклана. Прививка ясатырга теләүче авыл халкы пунктка иртәнге якта ук җыелган. Апасыз әлегін бұл вақытта ауырмайсызмы? Рәсимә ханым 8-нче дистәне тутыра. Табиблар киләсен ишеткәч, вакцина сатырга ФАПка юл тоткан. Бу кирәкле гамәл ди. Әле бай килеп җиткәсенә дар инде. Ясатабыз. Әле мин өйдә үзем генә түгел, балалар бар. Келин бар, малай бар. Бергә торабыз. Кан басымы, йөрәк тибешен тикшерәләр, кирәксә дару бирәләр. Барысы да тәртиптә икән, прививка ясатырга мөмкин. Табиблар райондагы ерак авылларның барсында йөреп чыга. Бу беренче генә тукталыш түгел. Кешегенек менә без Чипчык участогында булдык. Анда 3 авылны алдык. Ямашурма, станция Пуркачи һәм Мульме. Аларның ичесендә дә кешелек пункт. Менә шушы эшне башкардылар һәм 20 кешегә вакцинация ясаганнар. Үзәктә яшәүчеләрне генә түгел, башкаларны да кайгыртырга кирәк ди Сала халкы. Авылга яшьләр дә еш кайта. Мы с семьей пришли сюда прививаться, потому что надо это. Ну, чтобы не заразить своих родных и близких. Биектау районына 775 миқдар вакцина кайткан. Шуның 70%-ын кудаганнар инде. Үзебездә эшләттек ул прививканы. Һәр кешегә эшләү турында аңлатабыз. Аларны аңлыйлар, шуңа күрә безгә киләләр. 21 көннән табиблар авылга прививканың икенче дозасын ясарга киләчәк. Гомумән бүген республикада 87 меңгә якын кеше вакцина кадаткан. Шуларның 20 меңнән артыгы икенче дозаны алган. Биектау районыннан Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.